teatr kimi. İsernisiz hayırlı kiş, hürmetli konaklar, ediler, eniler, ebiler hem babaylar. Aprel bizning için ayrıca istelikli mühim ay. Naq mine bu ayda, tügelrek etsek 26 aprel gününe Tatarның büyük şairimiz Abdullah Tuqay dünyaga kelgan. Bizden biz Tataristanımızda zorlab tuğan til bayramын belgilep öteşekmiz. Bugün de biz tuğan tilimizde Sabantuy Balalar Jurnalı redaksiyası tarafından neşir edilgen Rusya boyunca milli seyahat kitabın takdim etu kişesine jıldık. Endi jıyılğanbız iken, eydegiz tanışıdan başlayaq. Bugün bu motor kişeni mena alıp barırga yardam etişen. Sabantuy jurnalının şevaliye. Şevaliden sıra proyekti alıp barışısı. İslam! Bek zor rahmet. Hem indi şulay jurnalımızda hizmet koyuşu bek köp türlü YouTube proyektlerin müharriri Vesile Aba alkışlar. Әлеге матур кичәнең нәкъ менә халыклар дуслыгы йортында узуы да ишраклы түгел. Шушы бинада Татарстанда яшәүче күп милләтләрнең вәкилләре эшли. Халыклар арасындагы дуслык, туганлык хисе урнашуда да аның әһәмияте гаять зур. Bugünkü kişini әзерләү вакытында biz моңа тагын бер кат инандык. Хәзер катнашучыларны һәм дә әлбәттә тамашачыларны, безнең балаларны сәламләү өчен биргә Халыклар дуслыгы йорты җитәкчесе Ирек Илдус улы Шәриповны чакырабыз. Һәм Сабантуй журналы баш мөхәррире Зилә Файзуллинага бирәбез. Hayırlı gün, kadirli dostlar, hürmetli ata-analar. Biz bek şad bugün dostluk yurtunda şuşunday matur şaraga jayılıbızda. Biz bu uçraşını köpten kütken edik. Çünkü dostluk yurtunda 39 türlü milli uyuşmanın ofislari urnaşkan, alarının aktivistleri bizge her vakit yürüyorlar. Hem alarını nerse birleştire. Her halkının her vakili kilamında nişikte tilimizni, gırıf gadetlerimizni, milletimizni, medeniyetimizni saklap kalık mikendi. Ama saklap kalığı için üç bir gerek. Elbette gayle. Ama bugüne az. Gerek balalarga tuğan tilini okutu, üretu. Bunun için okutuşular gerek. Bu ikinci bir. Ama bugüne de az. Tilge üretirge de bula balanı gaylede, mektepte. Ama bu tilinin kullanışı bulmasa, bu tilinin faydası bulmasa, ol til baribir yugalaşak, şuna göre üçüncü bir ol muhit. Muhit ol, balaga tuğandan başlap, üst tilinde oynarlık, okurlık, öğrenirlik bolgan jurnallar, gazetler, oyunçıklar, multfilmler, Üsət işqan balaga, okurga kızıklı hikayeler, terbiyeye, üzerine kızık bolgan məlumat toplarday basmalar, televideni, internet, bularning bütünüsün tudururga kerak. Hem mine 39 millet vakilleri biz jıyılabız da, nerse işlerge miken deb her vakit kengäşäbez. Hem bizge bu işte yardam iterde kişiler bilen tanıştık biz. Ol Salavat Köpürü hem Sabantuy jurnalı redaksiyası vakilleri buldu. Menen çıktır şulay kelip çıkkan, men sonunda bir neçe yılda bu jurnallarını kurmagan edim. Oğlar dindidir bik zor sikiriş, üsüş yasaganlar şuşu bir neçe yıl içinde. Balаны bit mecburilep tilge muhitka kirtip bulmay. Baribir YouTube'ni açarmı, televizorni açarmı, karusel de var, şayan da var, başkası da var. Ul baribir özüne keraklisin sani. Ama okey. Ama benim fikrim, men özümde jurnalist diplomu bulgan kişi, benim fikrim bugünkü günde bu iki jurnal, bu iki jurnalın kolektifi, onun icatçıları dünya derecesindeki produkt işleytirgen gajayip bir hikmetli kişiler.
Менә siz bizning zo'r yordamchilarimiz deb o'ylayman. Chunki mana tatar tili bo'yicha siz ochqichni topgansiz. Sizning bu oshishlarınız, bu hikmatli ishlaringiz, ular bizning mana bu 39 uyushmaning hammasine de kerak. Bugungi kunda do'stlik yurtida yakshanba maktabi ishlab keladi. Biz onda 19 til o'rgatamiz. 400 lab bola shug'ullanadi. Ammo mana shunday siz boshlagan, o'ngishli boshlagan ishni ular da ko'tarib olib, o'zlarining bolalarına da yetkira olurlar deb o'ylayman. Bir jumlani o'rischa aytasim keladi. Bir big motor maqal var, аны o'rischasi bo'la yangraydi. У победы родителей много, и только поражение сирота. Ягни оңған болған жеңуге алып барған ішнің ата-аналары көп. Біздің де бүгін залда туылған ата-аналар һәм журналистер. Біздің бір ішімізде ятим болмасын еді. Чөнки оңышсызлыққа душар болған іш ол ятим іш еді. Аны бір кім де айтмай, мен шушы хәлгә жеткердім деп. Жеңушілер болайық, ұтқан кішілер болайық. Біздің жеңушілеріміздің ата-аналары, ұйыштырушылары көп болсын. Түклі аяғыз білен салават көпірі һәм сабантуй, игіліклі, ұзын ғұмырлы ішлер болсын. Онда мақтаулы сөздері эфирге деп шықмаған емдерістенді. Бірінші шыратасына әр бірігізні, құрметлі болалар, әтиенілер, әйбі бабайлар, сәлемлейм. Мен шын көңілден сізді бүгін бейремді көріге шатмын. Қолымда көресіме ялтырап тұра, бик матур шулай бит. Менә Россия буенча милли сәяхәт дигән китап, ул безнең уртак иҗат җимеше. Без аны ел буе менә Сабантуй журналында эшләүче кызлар, егетләр белән бергә тупладык материалны һәм чыгардык. Һәм дөрестән дә бүген менә дулкынлану хисләре кичерәм, чөнки бу китапны менә моның кадәр матур бинада, менә моның кадәр матур йөзләр күреп тәкъдим итәргә без дип уйламаган идем. Менә бу мөмкинлек өчен sizge big zor rahmet. Dürüstten de matur şarağa jildi. Bu kitaplarını, human kitap neşriyat işçenliğinde bizge Tatmedia big zor yerden kursete. Şuna göre alarga rahmet. Hem bugün beyramda katnaşışı big kup milletvekilleri göreşeksiz. Dürüstten de kızık konsert bulurga tıra. Dostluk dedik, 39 halık dedik. Değil mi? Mında әлеге kitapta ni bari 10 халык турында сүз бара. Демәк, әле безнең өйрәнер, бер-беребезне өйрәнер урын күп. Ләкин шулай да бүген матур итеп концерт карыйк. Салаватиклар белән бергә җырлыйк, биек. Бер дә уялып тормагыз, дуслар. Чыгып, рәхәтләнеп, уялмыйча биегез. Сезгә кабаттан әлеге бәйрәмгә җыелганыгыз өчен, сезгә мөмкинлек өчен рәхмәт әйтәсем килә. İslam. Sen bilesizmi? Rossiyada 190dan artıq milletvekili yaşayıken. Alar zor ilimiz boylab sevilgan. Eng ko'p sonli millatni bilasizmi sen? Bir de oylanıp qaraganım yo'q şol. Belki Rus milletidir? Ey İslam, sen dürüst aytasan. Alar Rossiyadagina tugul, Yevropada da eng ko'p sonli xalq. Ruslar dünyada 130 milyondan artıq. Rossiyada 112 milyon şaması. Tataristanda 1,5 milyon diresi. Rossiya boyunca milli sayahat kitabının birinchi bitlarida naq mana Rus xalqına bağışlanadi. Alay eken, eyde alaysan naq şul xalqdan başlaydı. Albatta, qarşılığız. Ko'p millatli yakshanba maktabi solistkasi Varvara Kostina.
зур рәхмәт. Россиядә яшәүче милләтләр арасында халык саны буенча икенче урында татарлар тора. Безнең милләт вәкилләрен дә дөньяның бөтен җирләрендә очратырга мөмкин. Дөрес, ә менә шул дөнья татарлары үзләренең тарихи ватаннары дип Татарстан Республикасын, Казанны саный. Шулай булмыни? Казан Россиядәге иң борынгы шәһәрләрнең берсе бит ул. Беләм, Казан хәтта Мәскәүдән дә иртәрәк төзелгән. 18 гасырда Мәскәүдә 140 мең кеше яшәсә, Казанда халык саны 200 меңгә җиткән. Бүген Казан рәсми рәвештә Россиянең 3нче баш каласы булып санала. Безнең Кремль ЮНЕСКОның бөтен дөнья мирасы объекты. Ул 10нчы гасырда төзелә башлаган. Элек Кирмәндә 13 манара булган, бүгенге көндә аларның 7се сакланып калган. Россия буенча милли сәяхәт китабының авторы да үзебезнең татар кызы, Сабантуй журналының әдәби мөхәррире Рәмидә Уваева. Алкышлар! Бүген ул безнең бик җаваплы урыннарны тегендә өстә борылып карап, кат итеп алкышлап алыйк әле ул безгә кул булган. Рәмилә, сәлам, рәхмәт бизер. Нәкъ менә шундый уңган, булган матур татар кызлары булганда, безнең әлбәттә татар милләтенең киләчәге бар дип әйтәсе килә. Һәм хәзер сезнең белән бергәләшеп татар халык җырын тыңлабыз. Сез инде яратып өлгергән Салаватиклар Караучы авылы кие. Рәхим итеп каршы алыгыз. Killeri gülersin, killeri gülersin, killersiz gülersin. Gülersin gürlidir, balasın uyatırga. Elde yari dostlarım var, güngeli yuvatırga. Gülersin gürlidir, balasın uyatırga. Elde yari dostlarım var, güngeli yuvatırga. Halkalım var şerim yok, şelavun şeherim yok. Siz dostlarım katışın, jırlarım şeherim yok. Gülersin gürlidir, balasın uyatırga. Elde yarı dostlarım var, güngeli yuvatırga. Gülersin gürlidir, balasın uyatırga. Elde yarı dostlarım var, güngeli yuvatırga. Başım jilden şiştim, kışkağız kışkaylarım. Kaygı hasretler kurmuşum, yaşayız kızkaylarım. Güneşin gülüdür, balasın uyatırga. Elde yari dostlarım var, güngeli yuvatırga. Güneşin gülüdür, balasın uyatırga. Elde yari dostlarım var, güngeli yuvatırga. Бик зур рәхмәт. Сезнең каршыгызда Салаватиклар төркеме һәм әлеге төркемнең вокал җитәкчесе, Казан балалар филармониясе җырчысы Гөлназ Гафурова. Әйе шул. Безнең милли сәяхәт китабы татарларга гына түгел, төрки телләрдә сөйләшүче башка халыкларга да аңлаешлы китап. Сабантуй журналы һәм Салават күпере журналы редакциялары тарафыннан күптән түгел генә нәшер ителә башлаган балалар өчен татарча китапларны күпләрегез күргәндер. Бүген безнең китап сатып алучылар өчен кичкенә генә бүләгебез дә бар. Әгәр дә сез
Безнең фойеда китаплар, журналлар белән танышып, аларны сатып алгансыз икән, сезгә лотерея уйнатуда катнашу өчен билет бирелде. Һәм концерт ахырында без 3 зур бүләк уйнатачакбыз. Салават күпере журналына 2022 елның 2нче ярты еллыгына язылу, шулай ук Сабантуй журналына язылу һәм Салаватикларның 1нче июньдә Габдулла Кариев исемендәге яшь тамашачы театрында узачак тәүге концертларына 2 кешелек чакыру билеты уйнатылачак. Шуңа күрә ашыгыгыз, кадерле әти-әниләр, бу игътибар сезнең өчен булды. Әле җитешәсез безнең лотерея билетын алып катнашырга. Без дәвам итәбез. Татар телендә нәшер ителүче бу журналларны әлбәттә төрки халыкларының бик күбесе укып аңлар дип ышанасы килә. Һәм төрки халыклар Татарстанда бик күп. Шундыйларның берсе чуашлар. Әйе, чуашларның милли бәйрәмнәре арасында уяк аерым урын алып тора. Аны яз, җәй айларында берничә атна буе бәйрәм итәләр. Уяк язгы кыр эшләре тамамлаганнан соң башлана. Җәйге кызу эш вакыты пешән өсте. Урыкка төшү алдыннан төгелләнә. Чуаш халкының уяк тагына җырлана торган җырлары да бар. Кыскасы, уяк уен көлке. Җыр бию бәйрәме, туйлар чыры. Менә бит. Әйдәгез әле хәзер бергәләшеп, шул бәйрәмнең матур мизгеле булырдай чираттагы чыгышыбызны карап алыйк. Сезнең каршыгызда София һәм Стефания Чаркиннар. Алкышлар белән каршылабыз. Бигрәк шәп чыгыш булды. Рәхмәт, бик зур кызлар. Шулай булмый, кызлар чыннан да бик оста җырлыйлар. Җырда холыкларына туры килә кебек, җитез кызлар. Ә менә Фин-Угор төркеменә керүче удмурт халкы бик тыныч холыклы булып санала. Россиядә яшәүче удмуртларның күп өлеше Удмуртиядә көн күрә. Әлеге республиканың баш каласы Ижау шәһәре. Бу кала күп милләтле. Анда барлыгы 100дән артык милләт вәкиле яши. Удмуртларның милли ризыклары пәрәбәш, пилмән, шәңгә, зырыт белән сыйланып яшиялар. Ашыйсы килеп китте инде хәзер. Әйдә, тизрәк үзләрен сәхнәгә чакырыйк. Әйдәсең, Эрико Удмурт ансамбле рәхим итеп каршылыгыз.
Alkışlar. Булды бу. Бик зур рәхмәт. Ислам, тыңлап кара әле. Бу исемнәрне нәрсә берләштерә? Армен Джигарханян, Гарик Мартиросян, Генрих Мхитарян, Дмитрий Харатьян, Шарль Азнавур. Булар барысы да әрмәннәр. Моны мин Россия буенча милли сәяхәт китабыннан укып белдем. Дөрес. Алар иң борынгы халыкларның берсе, кабатланмас мәдәниятле, искиткеч бердәм дус милләт. Бу халык вәкилләре бөтен дөнья буйлап сибелгән, ләкин кайда гына булсалар да, телләрен, гореф-гадәтләрен саклап кала алганнар. Чираттагы чыгышыбызда нәкъ менә Татевик һәм Мария Арутюнян булыр. Апалы сеңелле дуэт. Әйдәгез бик каты алкышлар. Man
Ничек матур итеп җырлыйлар. Чыннан да бик матур, афәрин. Тик телләре бер дә татар теленә охшамаган. Син беләсеңме, Ислам, безнең күршедә генә яшәп, татар теленә телләре бик нык охшаган безнең тагын нинди милләт вәкилләре бар? Беләм, кардәш халык башкортлар. Россиядә башкортлар күплән яшәгән төбәк Башкортстан. Монда һәр 4нче кеше әлеге милләт вәкиле. Республиканың Бирҗән районы аеруча үзенчәлекле. Биредә һәр 100 кешенең 3-се генә башкорт түгел. Башкортстан башкаласы Уфа. Уфа Россиядәге иң зур 5 шәһәрнең берсе. Аның территориясына 7 Париж сыяр иде. 447 еллык тарихлы булган бу кала яшеллеккә бай булуы белән аерылып тора. Уфаның тагын бер үзенчәлеге, монда тулысынча җәяүлеләр өчен генә булган бер урам да юк. Уфадагы иң танылган урын Салават Юлаев һәйкәле. Ул Россиядәге атлы һәйкәлләр арасында иң зурысы. Европада исә 2нче урынны алып тора. Әлеге монумент янында күзәтү мәйданчыгы бар. Шул биеклектән Уфаның искиткеч матур урыннарын күрергә була. Рәхмәт, Василә апа. Хәзер сезнең алдыгызда Айгөл Нигъматуллина, башкорт биюе. Алкышлар. Әфәрин! Ислам, дөресен әйткәндә, башкорт теле кебек үк татар теленә нык ошаган тагын бер телне беләм мин. Ул казах теле. Татар белән казах күрешсә, алар бер-берсен аңлар мөгаен. Казах теле дөньядагы иң бай телләрнең берсе. Ул рус теле белән беренче булып галәмгә чыккан телдә әле. Кызык икән, бу Россиядә яшәүче иң күп санлы
tilki халыкларын берсе дә әле. Әлеге милләт вәкилләре нәсел шәҗәрәсен бик яхшы билүләре белән аерылып тора. Чираттагы чыгышыбыз Казах биюе Карина Кабдуллина. Алкышлар. Бик матур бейді бу Василия апа. Әйе шул, беләсеңме Ислам, Казах халкының иң яраткан бәйрәме Нәүрүз. Аны язын көн белән төн узынлыгы тигезләшкән вакытта яңа елның беренче көне буларак бәйрәм итәләр. Казаклар элегелектән Нәүрүзгә кадәр йорт-җирне җыештырып, чистартып куя торган булган. Нәүрүз бәйрәмендә 7 төрле ризык салып, бутка пешерү гадәте әле дә саклана. Нәүрүз бәйрәме тәмле сыйларга гына түгел, җыр бию, төрле ярышларга да бай бәйрәм. Татарлар да язны Нәүрүз бәйрәме белән каршы ала. Әле Салаватикларның яз җитә дигән җыры да бар. Әйдәгез, сез дә җырга кушылыгыз. Каршалыгыз кабаттан сәхнә түрендә Салаватиклар яз җитә. Фатих Кәрим сүзләре, Җәүдәт Фәйзи көе. Yıllardan kızlar ağa, dingiz yağı
Бик зур рәхмәт, салаватчылар, булдырдыгыз. Алкышлап алыйк әле тагын бер тапкыр безнең төп кунакларыбызны. Әйе, баксаң кичәбезнең яртысы үтеп тә киткән иде. Башлаган вакытта борчылган идем. Эшнең башы ярты эш диләрме, Василия апа? Әйе, Ислам, син хәзер Азәрбайҗан мәкален әйттең. Беләсең килсә, Азәрбайҗан халкы бик күп еллар дәвамында үз дәүләтен булдыру өчен көрәшкән. Хәзерге вакытта дөнья картасында Азәрбайҗан Республикасы дигән дәүләт бар. Әлеге ил халкының 90%-ын азәрбайҗаннар тәшкил итә. Россиядә исә азәрбайҗаннар күпләп яши торган төгә Дагыстан. Алай икән, һәм бүген без аларның мәдәнияте белән якыннан танышу өчен матур бию карап үтәрбез. Сәхнәдә Кавказ стайл төркеме чыгышы Хан Чабаны. Чыргыш булды бу. Афәрин, бик зур рәхмәт. Хәзер безнең истәлекле минутларыбыз да килеп җитте. Бүген мин концерт башында әйтеп киткән идем, лотерея уйнатабыз дип. Шулай бит? Һәм хәзер мин бирегә нәкъ менә безнең лотереяда катнашучыларны билетлары сонынган тартба белән безнең кызларыбызны чакырасым килә, Әдилә безгә ярдәмгә килә, шулай бит? Әйдәгез әле алкышлап каршы алыйк әле безнең нәкъ менә Салават күпер журналлары хезмәткәрләре бүген биредә барысы да безгә ярдәм итә, менә монда менәсе. Станайда тотып Безнең менә шушындый матур тартма бар. Әйдә уртагарак басабыз. Һәм безнең 3 бүләк бар. Ул бүләкләрне безнең Зиләзиннурны сез тапшырасыз. Менә сез без сәхнәгә шулай. Безнең менә шундый матур сертификатлар. Бер сертификат Сабантуй журналына ярты елга язылу.
Шулай ук Салават көпіріне ярты елға язылу. Һәм инде иң төп бүләкләребезнең берсе Салаватикларның 1 июньдә Габдулла Кариев исемендәге театрда узачак концертына 2 кешелек чакыру билеты. Хәзер кемдә лотерея билетлары бар, тартып чыгарыгыз. Карагыз, анда нинди саннар язылган һәм без 3 җиңүчене очраклы рәвештә билгеләрбез. Әлбәттә, моның өчен миңа кирәк булачак ярдәмчеләр, кызлар, малайлар. Менә монда сәхнәгә җигреп кенә матур биюче кызны чакырабыз дип. Кайда ул зәңгәр су күлмәкле кыз? Менә бу кичкенә кызмы? Кил монда, кызым, менә соңгы монда. Әнисе, кил әле монда безнең янга, менә әйдәгез алкышлыйк бу бинәне кызым. Синең белән танышабыз. Менә монда кешеләр, исемең ничек? Тебя как зовут? Лия. Лия? Лия, тебе сиңа ничә яшь? Әйтмим ди. Ярар. Лия, син безгә ярдәм итәсең, менә моннан безгә тартып алырга кирәк бер билетик. Яме? Әйдә бурлабыз, менә бөтенесе күрсеннәр әле сине. Әйдә әйләндерәбез. Һәм инде бер билетикны тартып чыгарга кирәк булыр. Давай, кулыңны тык та ал шуннан бер битне. Аласыңмы? Әйе, тартып чыгар әле. Менә. Булды. Ничәле язылган анда? Әйдә карыйбыз. 20. Кемдә 20нче билет? Birinchi бүләгебез Салават көпіріне ярты елға язылу. Менә җиңүчебез бармы? Жүгіріп менегез сәхнәгә. Кем җиңде? Менә килә. Әйдәгез алкышлыйбыз безнең беренче җиңүчеләребез. Әйдә менә без әйдә танышабыз синең белән. Кил монда, менә бас. Сәлам, синең исемең ничек? Дина. Дина исемле кызыбыз. Дина, без сине котлыйбыз чын күңелдән. Зилә апа менә сиңа шундый матур сертификат тапшыра. Кул чабыйк әле, фотога төшәбез. Кул чабабыз. Котлыйбыз сине, бик зур рәхмәт. Алга таба да безнең концертларга килерсең, яме Салават көпірен яратып укыганың өчен, тугры булганың өчен безгә бик зур рәхмәт. Чираттагы җиңүчене сайлар өчен безгә Әйдә без сине чәсең мәнең янына, без бүтән кызны чакырабыз анда, Рәхмәт, бик зур алкышлап узатыйк әле шушыннан кыз чыгабызны. Тагын кемнеңдер менә монда тартып чыгарасы килә билет. Менә әйдә беренче кулны күтәрде. Әнисенең менәсе килә, малайның менәсе килә. Тулай та, кемдә? Аха, исемең ничек? Илвина алкышлыйбыз. Илвина, хәзер менә сиңа менә моны бик кат итеп әйләндергә кирәк булачак. Аннары бер билетикны алырга кирәк булачак, бер кагаз битен. Әйдә тагын катрак әйләндер. Булды. Әйдә, хәзер. Карамыйчагына, Карамады. Аха. Ничә анда? Син саннарны беләсеңме? Нинди сан ул? Оныттым. 59-нчы сан. Кемдә? Әйдәгез җиңүчебез шушы залда булырга тиеш. Сезгә бүләгебез Сабантуй журналына язылу. 2022 елның 2нче яртыйлыгына дуслар барыгыз да языла ала. Интернет аша сылтама аша кирип, безнең журналыбызга языла аласыз. Исемең ничек? Ильяс. Афәрин, Ильяска алкышлар. Фотога төшәбез. Сиңа бик рәхмәт. Ага, все, фотога төштек, булды. Бу кызыбыз безнең апасы. Ага, булды. Гаиләләре белән җиңүче булдылар. Һәм безнең иң шәп бүләк дип әйтәм инде мин аныймы? Салаватикларның тәүге концерты 1 июнь көнне Габдулла Кариев исемендәге театрда узачак. Дуслар, билетларның яртысыннан күбрәге инде алынып бетте. Әле без игълан да ясамадык. Шуңа күрә ашыгыгыз bileton.ru сайтында алырга мөмкин. Шулай Габдулла Кариев театрының кассасында алырга мөмкин. Турыдан-туры сылтамалар аша таба аласыз интернетта. Билетлар бик аз калып бара, ашыгыгыз. Хәзер без менә шушы иң беренче концертка, ул 1 июнь көнне узачак 2 кешелек чакыру билеты уйнатабыз. Менә монда
Salavatikni chaqiramiz. Kiyimindayda tartib chiqargan bilib, mana bizning shin fanat endi bu. Ko'rasizmi? Hatto Salavatikning kiyimini kiyib kelgan. Salam. Isming nechik? Aliya. Aliya, ayda bizga yordam etamiz hozir. Aylantiramiz. Qat etib. Xotiraq aylantir. Bu bit endi tub bo'lak shulay ber. Bir shilmag'az. Agarda sizga hozir Salavatiklar konsertiga bilet chiqmaykan, siz ham o'zingiz sotib ola olasiz. Big zo'r, big motor tomosha bo'lashaq barimizni kutib qolamiz. Birinchi iyun kuni G'abdulla Kariyev ismidagi yosh tomoshachi teatrida Aliya hozir bizga jinguvchi oshiqlar uchun shag'nal sahna zalga qara. Mana shular. Shin bo'lsin, shaymi? Bo'ldi jinguvchi belgilan nindi sonanda. Sonlarni bilasizmi? 5 4 54 54-chi son kimda? Kimga shunday zo'r baxtli yilmaydi bugun aytasiz? Mana jinguvchi bizda bor. 20 sahnaga tezroq. Salam, isming nechik? Adila. Qutlaymiz seni Adila. Birinchi iyun kuni o'zashaq konsertga 2 kishilik bilet. Fotoga tushamiz birgalab. Shuning bilan bizning lotereya o'ynatuv tamom. Qatnashuvchilarga baringizga da bek zo'r rahmat. Zilazinurni sizga shulay senga qaytaram. Ham endi biz shundan da bek motor shig'ish yasadi bugun bizning artistlarimiz. Shundan da bugun biz shin milliy sayohatga chiqdik. Rossiyada, Tataristonda yashovchi bir necha millatning tarixi, g'urf-odatlari, jir-biyulari bilan tanishdik. Bizga bunday motor mumkinlik bergan uchun Milliy Rossiya bo'yicha milliy sayohat kitobini Sabantuy ham Salovat ko'piri redaksiyasidan tag'in bir taqir bek zo'r rahmat. Tataristonda yashovchi barliq millat vakillarına bek zo'r rahmat. Birdan bo'lganda, do'st yashaganda, elimiz tog'inda kuchliroq, tog'inda motorroq bo'lar. Hozir endi biriga konsertda shigish yasagan artistlarimizni chaqiramiz. Har kimning o'z tug'an tilida oralasha biluvi, siylasha biluvi saqlaydi endi millatni. Kecha bizni tugallab, barimiz birga, barimizga da yaxshi tanish bo'lgan tug'an til jirin boshqarga taqdim etamiz. Ham sizning qarshingizdan Qobatdan Salavatiklar ham konsertda qatnashgan barliq artistlarimiz. Alqishlar. Motor,
zor rahmet barızga da. Şuşunun bilen bizning matur kişemiz Яңа китабыбызга багышланган тәкъдим итү кичәсе тәмам килгәнегез өчен барыгызга да бик зур рәхмәт. Исән сау булыгыз. Хәерле кичләр булсын.